Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gıybetlerinizi saklıyorsunuz mu? Saklı alasınız mı? Şundan da gıybedet. Gıybedet ol ırlık. Yani ırlık oturtabız biz yaz günü. Hem kitabı şu ırlıktan jilek jimişler tatlı ballı tenibizge kiş bire tırgan uңышларга ия булырга дип өметләнеп утыртабыз. Әмма дә ләкин утырту ул эшнең иң кимендә яртысы. Әмма дә ләкин тагын бер яртысы бар. Ул шушы ырлыкны саклап, шушы ырлыкны үстертү халәте. Һәм гыйбадәт дә ул ырлык булгап, аны саклый торган эш гамәл бар. Әбу Лейс Самарканди әйтә. Зор галим киңәш бирә. Сезнең гыйбадәтләрегезне саклый торган эш калкан бар. Беренчедән, ул да инде ихласлылык. Ихласлылык гади генә бер шарт. Әмма дә ләкин бик күпләрдә ул ихласлылык югала. Мәсәлән, беренчедән бар, аннарысына керен ихласлылык югала. Һәм ихлассыз гамәл ул Аллаһ Тәгалә алдында буш гамәлгә әйләнергә мөмкин. Мәсәлән, ырлыкларны зак иттереп, су сипмичә җирдә калдырсан, алар янып бушыйлар һәм үсемлекләргә чыкмыйлар. Бер нәрсә дә үсә алмый ул ырлыктан дип әйтик. Һәм Муаз радиллаһу анһудан риваят ителә. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам көннәрдән бер көнне әйткән иде дип әйтә Муаз. Шуннан да Аллаһ Тәгалә күкләрне һәм җирләрне барлыкка китергәч, һәрбер күкнең табакатында, ягъни аның катында Аллаһ Тәгалә фәрештә куйды. Һәм ул фәрештә сакчы булып санала. Һәм шул ук вакытта ул үз вазифасын үтәп Аллаһ Тәгаләгә гамәл гыйбадәтләрне җиткезә торган була. Һәм һәрберебезнең уң якта һәм сул якта фәрештәләр бар. Аны барыбыз да беләбез. Ул фәрештәләр атна сайын, атна кичендә гамәл дәфтәрләребезне күтәрәләр. Һәм беренче күкнең катына килеп җиткәч, сакчысы сорар: нәрсә алып барасың? Безнең Хафиз исемле фәрештәләр әйтерләр, шушы фәлән Аллаһ Тәгаләнең кулының гамәл гыйбадәтләре, аларның нурлары күк белән җир арасын нурландырды. Һәм фәрештә әйтер: барып янәдән анарга кайтарыгыз ул гамәлне. Ул гамәле үтәлгән булса да, ихлассыз эшләнгән иде. Кешеләр өчен, мактасыннар өчен, яки шөһрәт дәрәҗәгә ирешер өчен булган. Аллаһ Тәгалә ул гамәлдә булмады дип барып кайтыр. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, гамәлне үтәү генә түгел, ул гамәлнең сакчысы, калканы ихласлылык булырга тиеш. Икенче калкан, икенче сакчы, ул да инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән менә ырлыкны утыртабыз. Һәм ырлык гына түгел, янәшә алабуталар да үсә башлый, тагын да тизрәк үсәләр. Вакытында утамасак, ул алабуталар безнең үсемлекне каплап, анарга кояш җибәрмичә, уздырмыйча, аны һәлак иттерәләр. Менә шулай гамәл дә, гыйбадәт дә. Без гыйбадәтне үтәп, әгәр дә үз эшләребездән эшләмәсәк, нәфесебезне тәрбияләмәсәк, ул вакытта без үзебезнең гыйбадәтебезне бушка чыгарырга мөмкин. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрен берсендә әйтә: әл-хасаду, мәсәлән, кеше нәфес артыннан ияреп, хисетлек, көнчелек дигән сыйфатлар, хисләр күңелендә тулып китә. Һәм башкаларда булган малларга, башкаларда булган дәрәҗәләргә хыялланып, аларда булуын теләмичә, үзендә генә булуын теләп, хисетлек күңелен тутыра.
Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, шушы хисетлек гамәл гыйбадәтләрне, изгелекләрне, яхшылыкларны хәсәнәт дип килә хәдистә. Шушы хәсәнәт الحسد تأكل الحسنات كما تأكل النار الخشب أو كما قال. Шуннан да хәсәтлек, көнчелек ул шушы утка, ушакка бер кышак утынны салып, ут шушы бер кышак утынны бер уч килгә әйләндергән кебек, безнең изгелекләребезне хәсәтлек бер уч килгә генә әйләндерәчәк. Шуңа күрә үз истәләребездән эшләп, нәфис ягындан да нәфисләребезне тәрбияләмәсәк, без гыйбадәтләребезне бушка, зыяга уздырырга мөмкинбез. Һәм өченчесе ул да инде адамул фахри. Ягъни үз гамәлең белән мактанмаска. Шушы үз гамәлең белән ай-һай, каралык, бик күп уразалар тотылды, бик күп намазлар укылды дип, үзеңнең гамәлеңнән мактанмыйча, тәкәбберләнмичә ул гамәлләрне үтәргә насип әйләсен һәрберебезгә дә. Шуннан да кеше үз гамәле белән тәкәбберләнеп, үз-үзен тынычландырып, каралы җәннәткә мин кирмәсәм кем керер инде дип уйлый башласа, ягъни аның күңеленә шир кирде. Һәм ул гамәлләрен, ул изгелекләрен шушы шир менә алмага керә бит, бер кичкенә генә бер Аллаһтан барлыгы. Әкрен-әкрен алмасын ишеннән аша бетерә. Һәм ул алманы юкка чыгарачак. Менә шулай ук үз гамәлең белән мактанып, тәкәбберләнеп җиргән кешеләр дә үзләренең гамәл гыйбадәтләрен юкка чыгарырга мөмкиннәр. Шуңа күрә хөрмәтле җәмәгать, гамәл гыйбадәтләребездә шушы эш сакчыны булдырыйк һәм Аллаһ Тәгалә алдында гамәлләребезнең нәтиҗәләрен күргәндә куанган, шатланган, сөенгән бәндәләр арасында булуын насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.